Саулармысыз бізді қараушылар, тыңлаушылар һәм һәр вақыттағыша театр сәнғатына битараф болмаушылар. Исәнмесез. Райхан, Ғадел, сәлем. Сәлемамыз. Ғадеттегіше? Камал. FM. Фикер мәйданы. Жәмәғат туған күндерден башлайық әлі. Шундук. Әйе, туған күндерні барлап шықтым. Июнь айында біздің ең көп туған күндер. Алар бик көп, хәтта бу атнадағына 4 туған күн. Башта барызында хәтта бәйрәмлән котлыйсы килә, чөнки 1 июнь җәйнең 1 көне ул бөтен дөнья балаларын яклау саклау көне. Без бөтенебездә бала, чөнки әтиәниләр без исән сау. Һәрбер бала бәхетле, һәрбер әтиәни балалы була күрсен иде. 1 июньдә кемнек булган? Кемнең туган? Юк, башта 2 июньнән башлыйк әле. 2 июньдә безнең Татарстанның халык артисты Фирая Акбәрованың туган көне, 3 июньдә Илсаф Наҗиповның туган көне, яшь артистыбыз, 6 июньдә Татарстанның халык артисты, Россиянең атказанган артисты Илдар абый Хайруллинның туган көне. Әле Пушкинның туган көне ул көне 6 июньдә. Мой дядя самых честных правил, когда ни в шутку занемог, он уважать себя заставил и лучше выдумать не мог. Его пример другим наука. Ну, боже мой, какая скука с больным сидеть и день и ночь, не отходя ни шагу прочь. Какое низкое коварство полуживого забавлять. Ему подушки подправлять, печально подносить лекарства, вздыхать и думать про себя, когда же черт возьмет тебя. Ахырсы башка жерден безгә килгәнсез бугай. 7 июньдә Равил Батыровның туган көне. Равил белән без бер бүлмәдә. Әле ул Кутла дустыңны. туган көнем белән дустым. Молодец. Әле Равил безнең студентларыбызны укыта. Шулаймыни? Әйе. Гитиста әле ул Гитиста, безнең Педагог. 1 июньдә композитор Татарстанның һәм Россия Федерациясының атказанган хезмәт эшлеклесе, Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Театрыбызда куелган күп кенә спектакльләрнең көй авторы, опералар, балетлар авторы. Ахярова Резидә Зәки кызына 70 яшь тула. Шулай ук 6 июньдә үземнең укытучыларны берсе курс җитәкчесе Фәрдбек Шантаев иде һәм 2 остаз укытучы Радик Бариш белән Рамил Фазлыев иде. Рамил Фазлыевның 6 июньдә 50 яшьлек юбилее, ул Татарстан Республикасының Әтнә дә урнашкан Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт драма театрының баш режиссеры, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, аның да менә туган көне юбилее. Рамил абый, укытучым, бер исән сау бул, без сине яратабыз, хөрмәтәбез. Ул бездә физик хәрәкәт буенча күп трюклар буенча бик җаваплы иде. Һәм без бер нәрсә эшләгәндә ул һәрвакыт держим. Азакка хәлек шу таләпчән бөтенләй берендә җиренә җиткереп, безгә инде үзенең осталыкларын биргән укытучыбыз. Туган көн белән котлап, Фирая апа Акбәрованың репертуарыннан бер җыр. Таң җиленә сөйлим серләремне җилләр генә белә. Син җилләрдән сора хәлләремне, сәлам юлла җилләр белән генә. Мине танырсыңмы син иркәм, таң җиле булып исәм мин иркәм. Таң җиле булып исәм мин иркәм. Бу җыр хәзер гөрләп бара торган Сөяркә спектакленнән, ләкин ул хәзер анда яңгырамый, хәзер анда инде Илгиз Мөхетдиновның тавышы яңгырап тора. Бөтен кеше аны шуннан таный. Резидә апаның репертуарынан да бәлки. Резидә апа Ахярованың репертуарыннан минем иң яраткан, иң бөтен җирдә башкарып, җырлый, бөтен җирдә башкара торган җырым ул инде Ак болытны юлдаш итәр идем җыры. Шит җирләргә киткән кошлар сыман, ак болытлар ага еракка, үз-үземне тоеп кына торам, китәр идем мин дә шул якка, ак болытны юлдаш итәр идем, хәлләремне алар аңласа, шул болытлар белән китәр идем, туган үскән җирләр калмаса. Китә күрмә бүрек. Юк, Син китсәң тапсыр. Китмибез. Китмибез безгә монда. Менә җырны үзгәртеп җырлауга сезнең мөнәсәбәт. Сез күбрәк менә җыр сәнгатендә алып баручы артистлар бит инде. Һәм күп кенә
жырчылар, композиторлар һәр вакыт әйтә киләләр, язучылар бигрәк тә театр артисты җырлаган җыр ул бүтәнчә яңгырый, алар күбрәк менә мәгънәгә басым ясыйлар дип. Менә бу фикер белән килешәсезме? Мин килешәм, миңа калса җырны ничек булса да үзгәртсәң, матур иттереп үзгәртсәң, заманча бернинди дә зыяны юктыр дип уйлыйм. Әле мәгънәсенә теге төп мәгънәсен табып җырласаң, тагын да әйбәтрәк. Менә бит 100 ел элек куелган спектакльләрдә хәзерге көнгә бик туры килеп бетмәскә мөмкин. Шуңа күрә режиссерлар да аңа яңа сулыш кертеп, хәзерге буын яшьләренә аңлашылыбрак, ничек дип әйтим, Аңлашырлык итеп. Шулай итеп куялар. Ә менә җырга килгәндә, нәкъ менә яңа хәтта ясалма фәһем белән хәзер бик еш кулланалар. Мин аңа бик уңай карыйм. Ә безгә эш бетмәсме соң алайса? Ясалма фәһем безнең өчен җырлый башласа, сөйли башласа, хәзер инде уйната да башласа. Ничек кенә каршы килсәгез дә барыбер ул үз эшен эшләячәк инде. Ничек кенә консерватив якка тартылмасаң, ничек кенә әйдәгез менә шулай булсын дип, ул бездән тормый. Чөнки яңа сулыш, яңа адым белән менә Ясалма фәһем буенча мин кадимче җәмәгать. Җәдидче түгел, мин кадимче. Шуңа күрә безнең бит әле йолдызлары да алданнан язып куйган инде. Йолдызлар сүнде, төн узган инде, Эльза кил инде, безгә кунакка. Камал FM. Исәнме, Эльза, нинди яңалыклар? Менә синең җырлавың булды, ул кирип тә җитте, сәлам Эльза. Ул монда гына тора иде. Кәҗәләрнең дә сөйләсәң була Эльза. Әйдә, рәхим ит, без сине игътибар белән тыңлыйбыз. Атналык гороскоп. Кушкар. Энергия биеклектә, хәрәкәткә килегез, ләкин карарларны ашыкмыйча гына кабул итегез. Кичкенә проектларны башлау яки спорт максатларына омтылу өчен уңышлы чор. Эльза, син каршы түгелме? Без бөтенбез дә окып чыксак бершәр. Юк, каршы. Әйдә, узабыз. Аха. Һәр укырга өйрәнәбез. Мин бик телидем. Менә радиода, телевидениедә йолдызнаманы укыйлар иде. Мин шунда, мин дә сөйләп карасам ничек булыр иде. Әле без һава торышын әйтмибез. Һава торышы белән дә таныштыра башлаячакбыз. Үгез бузау. Тотрыклылык һәм уңайлык мөһим. Финансларга һәм өй эшләрегезгә игътибар итегез. Кичкенә адымнар нәтиҗә бирәчәк. Тек игезәкләр. Элемтә һәм яңалыклар активлаша. Яңа элемтәләргә ачык булыгыз, ләкин вәгъдәләргә ышанычлы фактларны тикшерегез. Мин кыслаларны да укыйм. Кыслар, хисләрегез көчлерәк булса, ял итәргә һәм якыннарыгызга игътибар итәргә онытмагыз. Кайчан чигенү уңайлырак булуын интуициягез хәбәр итәр. Кәҗә куя, шуны укыйм. Кысладан соң Арыслан, лидерлык һәм креативлык күрсәтү вакыты. Сезнең фикерегез игътибар ителәчәк. Игътибар ителәчәк, ләкин башкаларны тыңларга онытмагыз. Монда Кызны да укыйм. Әйдә, менә кызны да Үземнекен миңа бирегез. Продуктивлык һәм тәртип чоры. Тупланган бурычларны хәл итегез, ләкин детальләргә бик нык бирелмәгез. Менә. Эльза укысын. Рәхмәт. Кыздан соң үлчәү. Мөнәсәбәтләрдә баланс беренче планга чыга. Компромисслар эзләгез, романтик яки иҗади мөмкинлекләр инде якын. Әти ишеттеңме? Куркып киттем. Шаян. Эчке эшләр һәм трансформация өчен интенсив атна. Үзең белән саклык һәм намуслык, ачыклык китерәчәк. Укшыны үзем укыйм. Рәхмәт. Укшы. Бу атнада киңәяргә һәм укырга теләк булачак. Сәяхәтләр, уку яки ерак максатларны планлаштыру уңышлы булачак. Кыю рәвештә адым ясагыз. Әйдә, бергә укыйк. Кәҗәмегез. Практика һәм җаваплылык сезнең көчле якларыгыз, узак сроклы бурычлар турында планлаштырыгыз һәм эшләгез. Әмма ял турында онытмагыз. Сукыяр, идеялар һәм новаторлык өстенлекле фикердәшләрегез белән фикер алышыгыз, кызыклы коллаборациялар мөмкин. Балыклар. Сизгерлек һәм иҗади илһам карарларда интуиция кулланыгыз, ләкин финанс мәсьәләләрендә аякларыгызны җирдә тотыгыз. Камал FM Фикер мәйданы. Рәхмәт, Эльза. Кем килә бүген безгә кунакка? Син йолдызлар белән сөйләшүчән булгач, син сизәсеңдер.
Жыр белән ничектер менә ул туры килгән кеше. Жыр белән? Жыр белән. Бәлки... Туры Кара- киләме соң? Туры килә. Biz аны қонақ келіп жеткеш ашықларымыз әлбәттә. Әйе. Эльза рәхмәт, исән сау бул. Эшеңдә тормышында уңышлар. Эльза рәхмәт. Кәмия да берин бишне. Молодец. Бик зур рәхмәт. Бу арада булган чараларны, фестивальләрендә барларга кирәктер. Кунагыбыз килгәнче, чөнки кунагыбыз да бер фестивальне тәкъдим итәчәк. Ул инде узган фестиваль кабатланырмы, булырмы тагын, ансын без әлегә әйтә алмыйбыз. Вакыт хәл итә. Үзебездә генә менә Нурфест булдымы? Хәзер Горки фест Горки фест булачак, biz анда катнашабыз. Театрда бер атналык булачак. Аннары бик күп кунаклар киләчәк. Ансы турында киләчәк тапшыруларда сөйләшербез. Безнең сәхнәдә дә булачак Горки фестның Гадел спектакльләре. анда катнаша. Горки фестны кем режиссеры әйтеп китсәң? Лилия Әхмәдзянова, Әйе. Шаляпин, Горки буенча спектакль булачак. Аларның дуслыгы бу турында инде. Шаляпин һәм Горький дуслыгы. Аның исеме Горки плюс-минус Шаляпин булачак. Менә бит. Плюс-минус гына нидер. Җәмәгать, мин бүген кунакка Yummy Music Bandның җитәкчесе Илнар Фатихов чакырдым. Рәхмәт. Мин бүген әзеррәк туктап калам. Хатовский пауза. Бүген телеп сөйләшәм дип. Кара, Эльзаның сүзләре туры килгән бит. Әйе, туры килде. Менә бит. Рәхим итегез. Ниһаять кунагыбыз да килеп җитте. Ул бас гитарашы, музыкант, Yummy Music Band төркемнең директоры Илнар Фатихов. Илнар, сәлам, хуш килдең. Сәмсез. Хаумыгы? Әйе. Һин башкортмы әллә? Шундай прикол бар. Біз Татарстаннан Башкирияга барганда хаумыхыз дибез. А монда кире кайткач сәмсез дибез. Сәлам. Әйе. Илһам Шакировка багышлау. Нидән, кайдан туды бу идея? Нигә менә нәкъ менә Илһам Шакиров? Ник Салих Сәйдәшев түгел, башта борынга кирип, ник Сара Садыкова түгел. Әйе. Дөресен әйткәндә, бу история дип әйтгәндә 23 елдан башлана. Безнең анда прям задача тормыйды Илһам Шакировны әзерләргә дип. Но без репетициялар ясаганда, җырлар сайлаганда үзем өчен ачтым. Мин, оказывается, каждый второй трек, һәрбер икенче җыр безнең Илһам Шакиров репертуарыннан. Мин дөресен әйткәндә үзем дә белмәгән идем. Мәсәлән, шул Кумырзая, анда син сазыңны уйнадың, ниндидер җырлар. Теге бик сеңеп өйрәнмәгән идек. Просто безнең на слуху кичкенә вакытта булып үскән җырлар. Айдакс бу Мөмкин бер куплетін. Син сазыңны уйнадыңмы? Әйе. Мин җырламыйм бит. Мин бас гитарада генә уйныйм. Вот. Һәм дөресен әйткәндә, Ислам Валиевның хатыны Лилия Валиева ул вакытта арт-директор иде, заместитель, арт-директор дирекция парков скверов. Ул безгә шул идея белән мөрәҗәгать итте. Бездә ул идея тоже бар иде, но без аны белмәйдек, кайсы вакытта ничек тотынырга дип. Монда ул үзе безгә тәкъдим итте дә, без очрашып, сөйләшеп, әйдәгез ясап карыйк дип. Тем более безнең уже ярты репертуарда Илһам абыйның җырлары бар иде. Вот, и беренче концерт безнең 23 елны иде, җәйнең иң яңгырлы көнендә, Иске Камал театр кырында иде ул. Кайдыр бер яңгыр булса да, бер йөзләп кеше җыйдык без анда. Концертны ясадык, но барыбер ни потенциал калды, и без не смогли высказать до конца. Әйтеп бетерә алмадыгыз. Да, анда погода да, условиялар да ничектер. И вот без шул идея белән 1 ел йөрдек, 2 ел йөрдек. Без аны әкренләп параллельно тоже ниндидер чараларда уйныйдык ул программаны. И менә шул икенче елны, 25-нче елда без бер команда җыйдык та и грант яздык по ФКИ. Анда безгә сразу әйттеләр, вот бөтен фантазиялар, бөтен желанияларны языгыз ничек телисез, вот ясап карыйбыз. И анда уже бюджет 10 миллионнан арткач, без уже Охшай гына кирмәй. Юк, кызык булса, барбер кешеләргә кызык бит, күрәләр концертның, белергә тиешләр, минемчә, нинди бәя вообще. То есть менә кичәге теге елдагы 5 сентябрьдә үткән концертның бәясе 13 миллион булды. Горки паркындагы. Әйе. Аның яртысы сәхнәгә китте. Аны 4 көн җыйдылар. Калган яртысы инде шул
музыкантлар, гонорарлар, альбом, студия, запись, сведение, мастеринг, репетициялар, съемкалар. Демек, әлеге бакчада, паркта булган концертның айрым үзенең тупланмасы да бар, әйме? Иә, Яздырылган. иә, альбом. Мгм. Естімедің әлі? Юк. Альбом Шуңа бар бит. Илкам Шакировқа бағышлау деп атала. Бүтін площадкаларда бар, һәм винил форматында бар. Ә менә сорау, җырларны сайлаганда, җырларны ничек сайлыйсыз? Менә җырчыларга туры китерепме яки җырчылар үзе сайлыймы? Жырларға қалғанда, біздің бит инде шул 5 сентябрьдә 6 вокалист иде. И алар инде белә задачаларны, шул задачалар белән үзләре сайлыйлар. Без карыйбыз. Ул менә шундый тегени рамкалар юганда, вот ул чынлап та шундый лаборатория сыман. Без репетициядә җыелабыз да, әйдәгез монсы уйнап карыйбыз. Дөресен әйткәндә анда бик күп җырлар, Biz аны просто аңламадык нәрсә аның белән эшләргә. Илһам абыйның бит аның бик күп зур төрле этаплар бар. Бар анда баян белән генә уйнатырган, бар анда вио белән, оркестрлар белән. Шуңа күрә аның бөтен җыры безнең составка туры килми иде. Вот балай тегеләр. Әсән Камал театрында эшләгәнен беләсең? Камал театрында? Әйе. Так, аңламадым сорауыңны. Камал театрында эшләгәнен беләсеңме? Илһам Шабыйнымы? Әйе. Беләм, әлбәттә. Нинди җыр башкара иде? Камал театрындамы? Әйе. Менә шул җырны сез киләсе фестивальгә һичшиксез кертергә тиешсез. Ул Зәңгәршәл спектакль Кашкыннар сәхнәсендә Шәкир җырын башкара. Хәтта аңа биска кул чабып, икешәр спектакль барганда менә уйлап карагыз җәмәгать. Икешәр мәртәбә җырлатырга торган булганнар. Белем мин вот хәзер син әйткәч искә төшердем. Мин дөрес аңласам ул аның яшь вакытында эшләгән. Һәм менә сезгә яңа бер тәкъдим, шул җырны киләсе фестивальгә кертегез. Аның бер җыры бар. Минемчә иң соңгы җыры ул язганы. Беләсеңме сән юкмы? Шунда ул текстанда, конечно. Сау булашып китеп барам, шулмы? Әйе. Вот ул җырга без тоже пока кагылмыйбыз. Но Мин бу җиргә нәлә тукып. Әйе. Но минем өчен ул прямо вот хрестоматийный шундай. Мәгънәсе буенча да, музыка буенча да. Но без ул җырга әле кагылмадык. Сезгә сау булашырга иртә. Күп кенә яшь җырчылар сезнең ярдәмегездә үзләренең иҗатларын башлыйлар. Яңа исемнәр, кемнәр алар? Менә шундый сорау. Бүгенге көн яшь җырчылар кемнәр? Ну, яңа исемнәр дигәндә, монда миңа калса аерырга кирәк. Чөнки бар безнең лейбл Yummy Music дигән. И бар Yummy Music Band дигән төркем. Вот. Ильяс Гафаров безнең продюсер, ул хәзер Таткино директоры, и Булат Шаймиев дигән егетне үз урынына алды да, бергәләшеп эшлибез. Шуңа күрә теге бигрәк яшь исемнәр кирәк булса, ансын мин үзем дә лейблдан. Без лейблда, но мин анда эшләмим. Без күбрәк шул банд белән. Төркем белән. Бандта без чакырганда безнең бер максат бар иде, шул 5 сентябрьдә кешене күбрәк җыярга дип инде, кеше килергә дип инде. Шуңа күрә без шундый зур егетләр белән утырып, зур список язган идек. Менә бүтән Татарстанда артистларны кемне чакырырга булыр микән дип. Бер 20ләп кеше язган идек без. Аннан шул карап, уйлап, туры килер микән, килмәс микән безнең философиягә. Вот нәтиҗәдә безнең анда шул Илмир Калимуллина, Раяз Фасыйхов, Шахразиев, Мухутдинов, Эльвира Мифтахова. 5 кеше иде безнең. Руслан Закиров 6 кеше. Бөтенесе дә төрле. Алар бөтенесе дә төрле, алар берсе академист, берсе народник анда, берсе эстрадада. Шуңа күрә вот шундый ничектер. Менә ул эшләгән вакытта җиңел барса, син даже не задаешь таким вопросом. Просто эшлисең, барасың, сопротивление юк. Бик яхшы, бик җиңел шундый бара бөтен процесслар. Ул концертта ул җырларны алар сайлаячакмы? Яки сез үзегез нитәсеме җырларны? Без бөтенебездә бергә инде. Шул кем Команда белән. баянчы мәсәлән, вот мин монда җырны беләм ди. Тоже без әле битни теге бик популярный җырларны тоже алырга тырышмадык, бераз ниндирәк. Бераз онытылган. Бераз онытылган дип әйтик микән шунда. Хотя хәзер альбомны тыңлап карасаң, безнең аша үтте инде ул 3 ел, бөтен конгасына бетте. Шуңа күрә ул бөтен 14 җыр минем өчен теге кечкенәдән тыңлаган сыман. Быел әлеге чара булачакмы, кабатланачакмы? Бик авыр сорау.
Чөнки бик күп данныйлар финанс яктан. То есть безнең бит иң кызыгы мин аңлавымча Татарстанда гына түгел, бөтен Поволжьеда бездә бердән-бер төркем 100% тере тавыш белән уйный торган. Шундый зур составта. Шуңа күрә техник ягыннан без өметләнәбез, әлбәттә. Вот. Но һәрбер вакыт, һәрбер концертка килер алдынан без уйлыйбыз менә. Баста утырып саныйбыз. Аннан уже Мөмкин булса, әйдәк санап китик. Менә иң зур состав дисез, нинди уен кораллары бар анда? Менә 5 сентябрь көнне безнең 18 музыкант иде. Оркестр хорда бер ялгышмасам 20-30 кеше иде. В общем, сәхнәдә 56 кеше иде безнең шул көнне. 6 вокалист, Почти 18 музыкант. Бездә барабанщик, перкуссионист, бас-гитара, эш клавишник, эш гитарист, баянист, аннан полностью духовая секция, труба, тромбон, саксофон, тамбр, саксофон, скрипка, альт, виолончель и яшь малай Ильяс Фархулин. Курайларда, кубызларда шундай этнический музыка инструментларында уйнайды. Вот бөтен без бергә без 18 кеше идек сәхнәдә. Независимый проект өчен, так сказать, теге квадр филармониядә или зарплатада утырмый торган егетләр өчен бу довольно-таки шундай серьезный вызов. Безнең өчен, үзебез өчен, в первую очередь. Кай тавазлар нинди булды? Чөнки ул мәйдан зур, ул киң шундый яшел алан, анда да яңгыр яуды, ялгышмасам. Ну, бераз сибәләде, но теге прям бүгенге сыман булмады шатырда. Күп җыелган, халык күп җыелган. Менә кай тавазлар булдымы һәм ниндиләр? Кай тавазлар, хәзер бит инде интернет вакыты булгач, интернетка кирип, бөтен эшләгән эшләреңне карап була. Кешеләр нәрсә яза, нәрсәләр калдыра, нинди элемтәдә. Миңа калса, вот мин үзем алып барам бөтен шелтәрләрне. Укыйм бөтенсендә. Бер комментарий да булмады. Теге сез имеш сез нәрсәдер боздыгыз, или нәрсәдер ошамады. Чөнки кабатлап җырлау ул һәр вакыт бит инде бәхәс тудыра. Бу җырга тимәгез инде, ул Илһам абыйның җыры, аны сез җырлый алмаячаксыз, алай итеп башкара алмаячаксыз дигән фикерләр димәк булмаган. Юк, булмаган, но миңа калса, мин бит теге музыка белән, культура белән шөгыльләнгәч, иренәм, карыйм, миңа калса, менә безнең сүз бар инде, кавер дигән. Кавер. Бөтен безнең тарих, сәнгать буенча, музыка буенча, ул кавер менә циклично кабатлана. Шуңа күрә и ул протест яшьләрдә, аларда отцы и дети ул постоянно гел. Шуңа күрә теге бераз бу дөньяда яшәп алгач, аңлый башлыйсың. Это абсолютно нормально, так что бу материал белән, информация белән просто дальше продолжаешь эшләргә, работать. Илһам абыйның иҗат турында сөйләшкәч, бер җырын әллә ишетмәпсез без инде бүген. Бергә җырлыйк. Кайсын? Нигә миңа гына карыйсыз? Чөнки ул син. Әйдәгез шул син сазыңны уйнадыңмы җырлыйк? Беләсезме аны? Рәхим, моңланып ай нурларында. Моңланып ай нурларында Син сазыңны. Син сазыңны уйнадың. Әйдәгез күңеллерәк бер җырлыйк инде. Әйдәк эзләдем Айтка бәгърем чакта сине. сарман буе бар. Эзләдем бәгърем Әйдә, сине. башла. Кәкүк кышкыра сирәк кенә, сагынуын сөйләп кенә. Килсәң иде иркәм яныма, көлемсерәп кенә. Эзләдем бәгърем сине, еллар буе тилмереп, туймас ахры мәңге туймас. Күзләрем сине күреп. Монсы бик күңелле булды. Гомер буе изләгән бит. Беләсең бу җыр кемгә багышланган? Кемгә? Финляндиядәге мәхәббәтенә. Бер хатын кыз булган бит аны Финляндиядә. Фин татарлары, мин ялгышмасам, Илһам абыйны бик чакыралар иде. Телиләр иде үзләрендә калдырга. Һәм китмә сандугач җыры барлыгы килә. Илһам абый нәрсә дип әйтте, беләсезме? Юк. Мин дә оныттым. Хәтерле идем, без бит Безнең бүген оныта торган көн. хәзер әйтәм, нәрсә диде соң ул?
Біз бит Радив Кашапов белән теге елны документальный фильм чыгардык. Мин бит параллельно анда битер материалны карап чыктым. Яра загадка булса, моны кем комментарийларда яза, шуңа берәр инде бүләк булсын. Siz bir giyman. Sizden vinil disk bülek kalacak. Бәлки. Нәрсе дип әйтә, сорауны әйтик инде. Фин татарлары мин белгәнчә Илһам абыйны бик үзләрендә калдырырга тырышканнар. Шуңа карамастан Илһам Шакиров нәрсәдер дип җавап биргән инде бик теге дипломатично. Нәрсә дип җавап биргән? Татарстанда калам дип әйткән инде. Менә бит. Менә мин лейбл буенча сорау бирим әле. Менә кызык. Менә мәсәлән Райхан җырчы, мин җырчымы? Менә лейблга ләгергә менә исәп булса, ничек менә стайлисызмы сез менә нигә лейблга яисә кастингмы берәр ничек менә яшь җырчылар менә ями музыка ләгәсебез килә дип уйлар килсә. Алар кем тели? Алар яза, шалтырата, концертларга йөри. Мин аларны күрәм, гел безнең арттан йөриләр. Да, без бер кешене дә теге кумыйбыз да, бер нәрсә әйтмибез, безнең бер генә условие инде ул татар телендә. Күрә безнең яшь егетләр елдан ел арта бара, егетләр килә, кызлар, җырлар кемдер яза, кемдер инструментларда уйный. Менә шул ук Ильяс Фархуллин минем арттан бер ел йөрде. Илнар абый ал инде мине үзеңә ал инде берәр инде концертка чакырды инде. Вот шакырдым, все рәхәтләнеп репетицияларга килеп бергә сәнгать белән. Чынлап та киләчәкнең башы бүгенгедә нинди шатлык, картлык көнеңдә оныкларың сиңа рәхмәт әйтсә матур итеп туган телеңдә. Без синең белән инде бүгенгә саубулашырбыз, иҗатыгыз, тормышыгыз гөрләп барсын. Шундый чаралар оештырырга сезгә исәнлек, саулык теләп калабыз. Камал FM Фикер мәйданы. Мәңгегә.